Хәерле матур көннәр, Гөлсинә Зәйнулловна. Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, хәлләрем. Нәрсә укыйсың? Күрсәт әле. Менә. Динә Латыпованың Мәк чәчәген укый безнең әни. Ничәнче битенә җиттең әле? Мин 379 битенә җиттем инде. Ничек сиңа әлеге китап, әни? Үз фикерләреңне җиткер әле. Динә апага тагын җиткерәбез. Миңа бу китап бик ошады. Китапны үземнең авыр хәлдә булган минутымда Эльвира китереп тоттырды. Укысам да укыдым, укымасам да укый башладым мин аны. Укыйм микән дип тотынган идем. Бик эченә кереп киттем мин аны. Бик эчтәлекле, бик матур китап, бик матур язылган. Җылый-җылый укыдым. Менә бөтен кешеләргә дә укырга тәкъдим итәм. Сорауларың бармы авторга, Динә апага? Күрсәтик әле китапны. Шундый матур ул үзе. Динә Латыйповага сорауларым. Ул аны шулкадәр эчтәлекле итеп, шулкадәр чын күңелдән, йөрәгенең төбеннән чыгарып, сандык төпләренә салып ул мәк чәчәкләрен ничек итеп шулкадәр эчтәлекле итеп яза алды икән, кайлардан алып язды икән ул аны? Нинди икән моның ние? Тарихы бу китапның, шуны беләсе иде. Динә апа Латыйповага махсус сорау. Моны үз тормышыннан алып язды Үз микән? тормышыннан алмады микән бу моны? Әллә кеше берәр төрле үзенең таныш кешесенең тормышыннан алды микән дип әйтәсем килә. Менә шушы сорауларны җиткерәбез, җавапларын көтеп калабыз. Һәркемгә дә нәрсә телибез, әни? Һәркемгә дә шушы китапны укырга тәкъдим итәбез. Һәм саулык, сәламәтлек. Һәм саулык, сәламәтлек Динә Латыйповага, Рафаил белән тигезлектә, матурлыкта яшәсеннәр, балаларының рәхәтен күрсеннәр. Һәм, әлбәттә, Инстаграмны караучы дусларга һәм подписчикларга кайнар сәламнәр җиткерәбез.